Дустым, кар әле, урамда агачлар селкенә. Аларны нәрсә селкетә икән? Җил, әлбәттә. Җил үзе безгә күренми. Без җил искәнен селкенгән агачларга, очып йөргән яфракларга карап кына беләбез. Ә тагын без аны бик яхшы тоябыз һәм ишетәбез. Җил ничек барлыкка киләсең? Барысы да бик гади. Кояш нурлары җир өстенә төрлечә төшә. Җирнең кайбер өлеше күбрәк, ә кайберсе азрак җылына. Шул вакыт җылы һава өскә күтәрелә, ә астагы салкын һава аның урынына күчә. Шул һава күчеше җил дип атала да инде. Җил безгә нәрсәгә кирәк соң? Ул салкын һаваны эссе һава белән алмаштырып, бер-берсенә кушып тора. Шулай итеп ул планетабыздагы үсемлекләрне һәм хайваннарны туңудан һәм эсселәнүдән саклый. Ул болытларны бер урыннан икенче урынга күчерә һәм бөтен җиргә шифалы яңгырлар яудыра. Ә тагын үсемлек орлыкларын, чәчәкләрдәге серкәне төрле җирләргә тарата. Алардан яңа үсемлекләр, яңа чәчәкләр үсеп чыга. Ә тагын ул кошларга очарга булыша. Әйе, җил уңаена очканда, алар канат какмыйча гына рәхәтләнеп һавада тибрәлә ала. Ә менә көчле җил куркыныч булырга мөмкин. Ул агач ботакларын сындырырга, төрле биналарның түбәләрен куптарып алырга мөмкин. Диңгездә мондый җил шторм белән давылга, ә коры җир өстендә йөрмәгә әверелергә мөмкин. Мондый вакытта урамга чыкмыйча өйдә калуың яхшырак. Син беләсеңме? Ә элек җил сәяхәт итү өчен дә кирәк булган. Парусларына җил исеп торганда гына кораблар кирәк урынга барып җитә алганнар. Ә тагын җил арыш һәм бодай бөртекләрен онга әйләндерә торган җил тегермәннәре өчен дә кирәк. Ә менә Испания, Германия һәм башка илләрдә җил электр энергиясын табу өчен кулланыла. Аларда тирә-юнебезне пычратмый торган шәп җил генераторлары эшли. Ә тагын җил шарда сәяхәт итү, серфта йөрү һәм һава еланнарын очыртып уйнау өчен дә менә дигән.